Алдагы сәламебез Ульяновск шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен, 65 яшьлек юбилеен якташыбыз Мулюкова Гөлфия Зарифовна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан Сызрань шәһәреннән сеңлесе Мөршидә, балалары Гөлнара, Марат һәм Далер гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Без гаиләдә 7 бала идек. Суаккандай гомерләр үтеп китеп, сизмәдек тә, югалтулар кичереп хәзер инде бу дөньяда бары 4 калдык. Гөлфия апабыз бүген иң өлкәнебез. Мин һәр вакыт аның хакында әни урынына калган апа дип әйтәм. Озак еллар без аның белән Дүшәмбе шәһәрендә гомер иттек. Тик туган яклар барыбер үзенә тарта ул. Шуңа күрә кире кайтып, биредә яңадан оялар курдык. Апабыз гомер барышында бик көчле, хәтта күпчелек ир-атлар да булдыра алмаган эшләрне башкарды. Ул гомере буе мал табар иде. Барыбызга да хәленнән килгән кадәр ярдәм итте. Сөеклем минем, бу кылган игелекләрең меңләтә сиңа савап булып язылып кире кайтсын. Хәзер җизнәбез Хамит абый белән алар Ульяновск шәһәрендә яшиләр. Аларның 3 балалары, 4 оныклары бар инде. Бер сүз белән әйткәндә, гомерләре бушка үтмәгән ул. Яшь чактан ук бәхет һәм мәрхәмәтлелек йолдызы билгеләгән кешеләр сирәк очрыдыр ул хәзерге заманда. Андылар ачык йөзле, искиткеч акыллы да, әдәпле дә. Аларның дуслары күп. Гаиләләре чын мәгънәсендә бәхетле яши. Шундый кешеләр белән дөнья да яктырып китә сыман. Безнең дә әлеге сыйфатларга ия булган апабыз бар. Үзенең кайгыртучанлыгы, ихлас һәм ягымлы күңелле, кунакчыл булуы белән безнең дә, балаларыбызның да күңелен күптәннән яулаган туганыбыз. Без иң саф хисләребезне, иң матур юбилей котлауларын сиңа җиткерергә ашыгабыз, апабыз. Шатлыкларыбызга безнең белән бергә сөенүче, авырлык булганда гел ярдәм итәргә ашкынып торучы якын кешебез белән киләчәктә дә бергә бар нәрсәне уртаклашып, матур итеп яшәргә язсын иде. Сөеклебез, каршылыйбыз бүген синең көтеп алган гомер бәйрәмен. Якыннарың җыела бүген яннарыңа, өзеп сиңа чәчәк бәйләмен. Без дә килдек бүген бәйрәмгә, чәчәкләр кулыбызда, ак чәчәкләр, ак бәхетләр булсын гел юлларында. Гаиләңдә якты кояш булсын, хезмәтеңдә хөрмәт итсеннәр. Гомер юлындагы зур уңышлар бәхет дәрьясына илтсеннәр. Гөлфия Зарифовна, олы гомер бәйрәмегез котлауларга, җылы сүзләргә тулып торсын. Тормыш китабыгызга шушы изге минутларда бары тик якты, куанычлы мизгелләр генә язылсын. Сеңелегез Мөршидә гаиләсе белән юллаган музыкаль бүләкне рәхәтләнеп тыңлагыз. Bir anadan tuğan balalarımı ayırmasın jiller yazmışlar. Apa emi abıy bulup kalıp yalgışlarda bilsin sağışı var. Üç pürtük bizzeti emilerinin bir anadan tuğan balalar. Üzülmesin idi mıklı jipler, tuğanlıktağına ümit var. Üç pürtük bizzeti emilerinin bir anadan tuğan balalar. Üzülmesin idi mıklı jipler, tuğanlıktağına ümit var. Bir tuğan bir yartı süzdem anlap, pulsuz ışı ağır şaklarda. Ey Xudayım sakla deyip sırayım, yazsın bizge yüzünü baklarga. Üç pürtük bizzeti emilerinin bir anadan tuğan balalar. Üzülmesin idi mıklı jipler, tuğanlıktağına ümit var. Üç pürtük bizzeti emilerinin bir anadan tuğan balalar. Üzülmesin idi mıklı jipler, tuğanlıktağına ümit var.
Кадрләрен белик булган шакта, киткән шакта жанда йөрәкләр. Китсә әгәр синең бер туганың, үкенешкә җирдә газаплар. Өшпертек без әти әниләренең, бер анадан туган балалар. Üzülməsin idi ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Өшпертек без әти әниләренең, бер анадан туган балалар. Üzülməsin idi ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Üzülməsin idi ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Олы жанлы, мәрхәмәтле кардәшләре Гөлфия Зарифовна Мулюкова. Олы юбилейлы туган көнегез белән, туган якларыгыздан кардәшләрегез Сырия Максутовна, тормыш иптәше Мәүлид Хиалиевич Сәддановлар бала оныклары белән. Вильдан Максутович, тормыш иптәше Рушания Махмудовна Абдрахимовлар бала оныклары белән. Шулай ук күршегез, якын дустыгыз, сыйныфташыгыз Сурия Шабановна, тормыш иптәше Шәвкәт Абдрашитович Фатхуллиннар бала оныклары белән шын күңелдән котлап, иң якты теләкләр сезгә юллыйлар. Кадерле кешебез, һәр вакытта да шундый эшкерсез, йомшак күңелле, ярдәмчел йөрәкле булып калуыңны телибез. Шәчләрдәге көмеш картлык түгел, шаулап узган тормыш билгесе, тырыш хезмәт, күпме түгелгән тир, ирешелгәннәрнең көзгесе. Якты булсын алда узар юлың, җырлы булсын гомер агышың, ак бәхетләр алып килсен сиңа Аллаһ бүләк иткән язмышың. Ходай сиңа гомер биргән чакта, йөрәкнең дә куйган улысын, бүләк булып сиңа җырлар барсын, бар күңелнең җыеп җылысын. Гөлфиябез, син бит безнең якын кешебез. Бу тормышта ыгы-зыгы, мәшәкать күп булса да, син туганнарыңны, якыннарыңның барын бер кайчан да онытмыйсың. Киресенчә, гел шалтыратып, хәлләр белешеп яшисең. Ә бит Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кардәшлекне белгән кешегә Аллаһ субханәһу ва тәгалә дә ягымлы караш белән карар дигән. Якыныбыз, тормышның барлык авырлыклары да артта калсыннар. Алдагы көннәрең ямьле язларда якты, саф булсын. Бала оныкларыгызның игелеген күреп, тынычлыкта, рәхәттә яшәргә язсын. Кул яулыкны тузмый диләр, очлары туза икән. Яшь гомерне узмый диләр, яшь гомер уза икән. Гомер уза диеп, моңайма син. Кыш куәтен ташып торганда, тормыш матур, кем өчендер яшәп, син кемгәдер кирәк булганда. Бергә-бергә узак яшигәле, куанышып торыйк дөньяда. Безгә кылган барлык яхшылыгын йөзе белән кайтсын сиңа да. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, аз булыр күк синең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күгең, без калабыз шушы теләктә. Хөрмәтле Гөлфия Зарифовна, Урта Терешка авылыннан туганнарыгыз Сәддановлар, Абдрахимовлар һәм дусларыгыз Фатхуллиннар гаиләсенең яңгыраган сүзләре, якты хисләре чираттагы җырда да дәвам ителәчәк. Яшәү мизгеленең матур бәйрәме белән сезне, тагын бик күп тапкырлар сезгә гомер бәйрәмегезне каршыларга насыйп булсын. Көчле бураны, кар кертеләре күмеп китсә барыр юлларына. Бер-береңә илдә торган изне җуйганда, бурыннарга каршы бергә барыйк туганнар. Бер-береңә илдә торган изне җуйганда, бурыннарга каршы бергә барыйк туганнар.
Şirlerde tuğanın arsız yaşap bulama Aymalı bulup gözüge molanar yaşlar tulığında Yaşını sürdükte yılmayıp yaşık tuğanlar Aymalı bulup gözüge molanar yaşlar tulığında Yaşını sürdükte yılmayıp yaşık tuğanlar Yazmaşı buranı qar ise koydur yollarga